Айрым матур концерт иртәсен без бүген Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Үзенең матур 30 яшьлек юбилейлы туган көнен милләттәшебез. Усть Кулатка авылында туып үскән гүзәл хатын-кыз Байбикова Динара Ринат кызы каршылый. Беренчеләрдән булып ихластан аны туган авылыннан якын кешеләре, әнисе София Абдулхаковна, әбисе Фаиля Идрисовна, абылары Ринат, Рамил гаиләләре белән котлыйлар. Көтеп алынган алтын алмабыз, тормышыбыз бизәге, гаилә шәшкәбез, Динарабыз 1990 елның 21 майында дөньяга туды. Иратлар уллары тугач шатлана диләр. Ә менә әтисе кызын кулына алгач шул кадәр үзен бәхетле итеп хис итте. Озак ышана алмыйча, кулына бер ала, кыча, аннары киридән куя да ерак йөрми кабат янына кайтып, Аллага рәхмәт укып, баласына шатланды мәрхүмкәебез. Кызыбыз бик акыллы, тәүфыйклы бала булып үсте. 1996 елны беренче тапкыр авыл мәктәбенең бусагасына атлап керде. 2005 елны Ульяновск шәһәренең педагогия училищесына, информатика факультетына укырга керде. 2010 елны уку йортын тәмамлап, яңадан районга кайтты һәм Иске Кулатка 1 номерлы урта мәктәбендә үзенең хезмәт юлын башлап җибәрде. Шул ук елны заманча юридик академияга югары белем алырга дип юриспруденция факультетына укырга керде. Аны да уңышлы гына тәмамлап, 2016 елны үз мәхәббәтен, кадерле киявебез Марысны очратып, кияүгә чыкты. Бүгенге көндә алар икәү татулыкта, мәхәббәттә гомер кичерәләр. Кызганычка каршы әтисе генә аның ак күлмәк киеп, гаилә кырган мизгелен, туен күрә алмады. Гаиләбезгә зур кайгы килеп, 2015 елның 19 июнендә ул безне мәңгелеккә ташлап китте. Үз максатларына ирешүчән, әйткән сүзендә торып, гамәлләрен туры китерүче, бу дөньяны тирәнтен аңлаучы газиз кызым, яраткан оныгым һәм сөекле сеңлебезне матур туган көне белән ихластан котлыйбыз. Балабыз безнең бик матур хылыклы, таң калырдай, сыкланырдай гүзәл. Ул бар шәшкәләрдән дә матуррак сыман. Динарабыз барыбыз турында да гел кайгыртып яши. 1 минут эчендә үз эшләрен ташлап, кирәк булса, авылга да җитә. Әбисе өчен инде ул җанын да кызганмаган бик кадерле анык. Хәзер исә әбисе авыраган вакытта аның ярдәме, җылы сүзе дә бик нык кадерле аңа. Шуңа Динараның авылга кайтканын ул зарыгып көтеп ала. Берәр сәгать шалтыратмаса, югалта башлый инде. Абыйларына, тирә-күршеләргә дә ул хәленнән килгәнчә ярдәм итә. Шуңа күрә аны барысы да бик яраталар. Авылда яшь булуына карамастан хөрмәт итеп яшиләр. Алтыныбыз безнең эшендә дә бик тырышып, бары яхшы яктан гына үзен күрсәтеп эшли. Бездә аңа бер генә теләк телибез. Саулык, саулык, саулык. Саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Күңел күгендә көндә кояш, көндә яз булсын. Җаныңда чәчәкләр атсын. Хыялларың һәм изге теләкләрең тормышка ашсын. Кызыбыз, эшеңдә бары уңышлар, гаиләңдә тынычлык телибез. Киләчәктә дә бер авыздан булып, тату гына гомер итик. Рәхмәт, йөзебезгә кызыллык китермичә яшәгәнең өчен. Шәшкә төсле юбилее бүген газиз кызымның. Олы булган бәйрәме ул, минем син уң кулымның. Кайчан гына үсәрсең дип, тәүге тапкыр кулыма алган идем сине балам, калып ялгыш уйыма. Бүген инде уйлап торам, каяра гомер узган. 30 еллык вакыт кызым син туган көннән тузган. Минем инде чәчләремә аппак карлар утырды, йөзләремне буразналар, еллар санап тутырды. Мәрхүмкәем, әтиең дә шатланыр иде бүген. Һәр вакытта аяз булсын башышыңдагы күгең. Сабыр булып, түзем булып, атла син алыга таба. Шөкер Алла, әкрен түгел, ашкынып вакыт чаба. Шуңа күрә, әзрәк сакла саулыгыңны алтыным. Бүләккә сиңа яңгырар
без сайлап алган җыры. Кадерле Динара Ринатовна, ихлас күңелдән якыннарыгыз сайлаган матур җырны сезгә бүләк итеп тапшырабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Yıllar uzak varam yanlarına balam, sen bulmasan işleride. Sen benim bakatım, safşiksiz suyum, sana bulak itten. Sen kuğaçta balam, seni kulğa balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashing hem senin sihirledi ömürge. Sen tuğaçta balam, seni kulğa balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashing hem senin tavışın, sihirledi ömürge. Birinci sözlerin, şımırtay közlerin, islerimde, bugünde. Kileli karşıma, yılmayıp hem gülüp, kullarını tutup. Sen tuğaçta balam, seni kulğa balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashing hem senin sihirledi ömürge. Sen tuğaçta balam, seni kulğa balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashing hem senin tavışın, sihirledi ömürge. Sen ağına bəxtli bu balam jiride. Kullarını suzub min rəhmətlər uqub, kileli yanıma. Sen tuğaçta balam, seni kulğa balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashing hem senin tavışın, sihirledi ömürge. Sen tuğaçta balam, seni kulğa balam, var kaygılar uçtu jilerge. Birinci qarashing hem senin tavışın, sihirledi ömürge. Birinci qarashing hem senin tavışın, sihirledi ömürge. Динара Ринат кызы Байбекованы матур 30 яшьлек юбилейлы туган көне белән аеруча җылы теләкләргә төреп, назлап, яраткан тормыш иптәше Марс Вильдан улы котлап китә. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Хатын кызның яшен санамыйлар да, әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гел чәчәк атып торган күркәм роза шикелле 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа. Вакытында пешкән ашым, ару өстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит бу бәйрәмең көнне ихластан өзелеп яратам дип әйтергә. Әйе, яратам. Хөрмәт итеп тә яшим. Динарочкам, синең юбилеең көнне беренчедән мәрхүмә әтиең һәм газиз әнкәңә синең өчен рәхмәт әйтер идем. Сине алар бик акыллы, тормышта югалып калмый торган булып тәрбияләгәннәр. Мин беләм, бәхетем шиксез минем.
Чөнки янәшәмдә гомере буе олы таяныч булып яшәрлек яраткан хатыным бар. Бәлки мин дә синең өчен идеаль ир түгелдер. Ләкин ялгыш кына үпкәләткән мизгелләрем булса, гафу сорап, яратам дим тагын бер тапкыр. Икәү бергә, кулга-кул тотынып, 100 яшькә кадәр бер-беребезне бүгенгедәй яратып яшик. Арабызга яман кеше сүзе, кеше күзе кермәсен. Бел, ниләр генә булмасын, син миңа ышанып таяна аласың. Минем хатын алтын кеше, бик яратамын аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Бүген синең туган көнең, ниләр телим мин сиңа. Гомерлеккә ярым булдым, бәхетем булып миңа. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек. Әйтерсең лә кичә генә күрешкәндәй яшниек. Динара дигән исемең бигрәк килешеп тора. Бүген сөекле хатыным бәйрәмчә табын кыра. Җыелышыр өебезгә иң кадерле кунаклар, җан кардәшләре булган газиз безнең туганнар. Барысын да Алла бирсә икәү бергә үтәрбез. Мин ышанам, алтын туйга мәхәббәттә җитәрбез. Иң ягымлы, иң кадерле, иң дә сөйгән хатыным. Син минем назлы кояшым, ялтыраган алтыным. Юбилеең белән котлап, матур җырлар сайладым. Сиңа диеп кенә аны котлау аша йылладым. Кадерле Динара, Марсның чын күңелдән сезне яратуы җылы котлау сүзләре аша да сизелә. Бу мәхәббәтегезне гомере буе саклап яшәгез. Бәхетегез бриллиант туйгызга кадәр сузылып, аны да ашсын. Бәхетле булыгыз. Тапшыруда Фирдус Тямаев башкаруындагы "Без бергә бәхетле" дигән җыр сезнең өчен яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз.
Devam etamiz. Dinara Rinat kızı Baybikovani 30 yaşlık юбилейлі туган көне белән ихластан Урта Терешка авылыннан кайнатасы Вилдан Гадиевич, кайнанасы Асилә Камиловна, кайнапалары Зөлфирә, Венера гаиләләре белән Зайкиннар, Саржановлар, Шалшовлар гаиләләре кытлап, йөрәк төрләреннән чыккан изге теләкләрен җиткерәләр. Динарыбыз искиткеч әйбәт, киң күңелле, туган жанлы, олы йөрәкле кеше ул. Аны һич кенә дә килен дип тә әйтеп булмый, ул үз кызыбыз кебек. Без әти-әниләрен, ике як туганнарны да яратып, хөрмәт итеп яши. Гаиләсе, тормыш иптәше өчен өзелеп тора. Бик уңган, булдыклы, тырыш безнең Динарабыз. Аның белән аралашу җанга тынычлык, күңелгә рәхәтлек бирә. Тыйнаклык, сабырлык, җаваплылык кебек матур сыйфатлары аны тагы да гүзәл итә. Яраткан хезмәтен озак еллар җиренә җиткереп башкаруы, яшь буынны тәрбияләүгә биргән кеше, белемен күтәрүе өстендә даими шөгыльләнүне аның үрнәк мөгаллиме, тормыш кануннарына буйсынып, дөрес юлдан атлап баручы шәхес икәнлеген күрсәтә. Кадерлебез, сине чын күңелдән матур бәйрәмең белән котлыйбыз. Гаилә бәхете, улыбыз Марс белән тигезлектә, үзегез төзегән шул матур тормышыгызның рәхәтен күреп, шатлык тулы өегезнең яме булган, Алла бирсә булачак балаларыгызны исән сау үстерүегезне, җан тынычлыгы белән бер-берегезне кадерләп, яратып яшәвегезне телибез. Кадерледән дә кадерле, яраткан син кешебез. Бүген котларга җыелдык, бәйрәм белән сине без. Туган көнең бик яшь әле, 30 яшь кенә тулган. Дөрестән дә киленебез пешкән җимешкәй булган. Сылу йөзеннән елмаю бөркеп тора нурланып. Йөри бүген ул өендә шатланып, канатланып. Күңелдәге кызым дәртең сүнмәсен, сөрелмәсен. Йорт капкаңа кайгы җиле гомердә бәрелмәсен. Юк синнән кадерле кеше, иң дә назлы, иң якын. Һәммә безнең йөрәгендә дерли бүген ут ялкын. Барыбыз да котлар өчен ашкына яннарыңа. Бүләккә җырым сайладым багышлап аны сиңа. Без дә шушы теләкләргә бик теләп кушылабыз, Динара. Һәм кайнана-кайнатагыз, кайнапаларыгыз, туганнарыгыз юллаган җырны сезгә багышлап яңгыратабыз. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм, саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Барда теле изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал сине күңелеңә, яшә
Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә. Киң күңеленә дөньяның барлык изге сыйфатларын сыйдырган, ачык йөзле, ылы йөрәкле булуы белән безне сокландырып яшәүче хөрмәтле, мөхтәрәм укытучыбыз Динара Ринат кызы Байбекованы 30 яшьлек матур бәйрәме, юбилее белән котлыйбыз, дип башлана Иске Кулатка 1 номерлы 9 Б сыйныф укучылары язган котлау хаты. Сезнең язмыш шундый. Борчуларсыз үтмидер ул сезнең көнегез. Сез бит безгә белем генә түгел, йөрәк җылыгызны бирдегез. Безнең шаянлыклар шәшегезгә истәгәндер көмеш бөртекләр. Сезнең язмыш шундый. Ярдәм итү, канат үстергәндә бөркетләр. 5 сыйныфтан үз канаты астына алган сыйныф җитәкчебез Динара Ринатовнага бүген иң җылы сүзләрне җиткерәсебез килә. Ул безнең яныбызда, замана таләпләрен белеп, безнең белән бер адымда атлап дигәндәй, барыбызның да күңеленә юл таба алып, чын җитәкче, яшь булуына карамастан икенче әниебез сыман бик якын булып тора. Укытучы булып туарга кирәк ди халык. Бу сүзләрдә хаклык бардыр шул. Күпме түземлелек, сабырлык, пөхтәлек, тәртип, җыйнаклык, вакытны дөрес бүлә белү һәм тагын бик күп уңай сыйфатлар таләп итә бу һөнәр. Күп эзләнү, осталыгыңны, белемеңне арттыру да укытучы өчен әһәмиятле. Балаларны ярату, алар белән аралашу, гомерең буе аларга үрнәк булу. Динара Ринатовна, сездә бу сыйфатлар тау кадәрле. Вакытның кадерен белеп, хезмәтнең тәмен тыеп, тырышып укырга өйрәтәсез. Кайда гына булмасын укытучыбыз үзенең укытучы дигән горур исеменә тап төшерми яши. Көндәлек тормышта да гаилә җанлы хуҗабикә, авылның иң уңган килене, иренә булдыклы хатын, дус туганнарына, күршеләренә ярдәмчел ул безнең укытучыбыз. Апабыз безнең сыйныфны бергә туплап, чын дуслар булып яшәргә өйрәтте. Кайсыбыздыр быел 9 сыйныфтан соң китәр, кайсыбыздыр алга таба барыр. Без юбилеегыз белән котлап, бар изгелекләрегез өчен рәхмәт әйтәбез. Алда авыр эшегездә уңышлар, сабырлык телибез. Шәхсән тормышыгызда тик бәхетләр һәм шатлыклар юлдаш булсын. Без сезне барыбызда нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Котлы булсын матур юбилеегыз, Ходай бирсен озын гомерләр. Көтсен алда сезне бары шатлык, бәхетләргә тулы көн, төннәр. Кадерледән кадерлерәк булып, якыннарыгыз өчен яшәгез. Гомер дәрьясында ут яшендәй, шатлыклардан алда яшнәгез. Теләгебез бер, ихлас эшләү дәрте, кимемәсен алда да әле. Һәр вакытта бары әйбәт булсын, сөйгән укытучыбызның хәлләре. Кадерле Динара Ринатовна, сезнең укучы балаларыгыз 9 Б сыйныфыгыз бәйрәмегездә бәхет теләп музыкаль бүләк юллыйлар. Аны бергәләп тыңлыйк. Юбилеегыз котлы булсын. Учитель наш нам говорил, не хватит всей гуаши и чернил, чтобы описать, нарисовать весь этот мир. Свою любовь дарил нам всем. Среди задач, стихов и теорем живут во мне его слова. Он говорил: ладони лучик, долетите до солнца. Это трудно быть самым лучшим, наблюдать я за вами буду. Вы рукой помашите мне оттуда. Помню я его слова, что нет на свете невозможного, и каждый день он
вами буду. Вы рукой помашите мне оттуда. Долетите до солнца, пусть коснется ладони лучик. Долетите до солнца, это трудно быть самым